Рәмия, бүген мин сиңа куркак йомран кызы Әсма турында әкият сөйлим. Борын заманда түгел, ә бүгенге заманда яшәгәндей булгандый йомран кызы Әсма. Ул кичкенәдән бик куркак икән. Берәр эшкә тотыныр алдыннан башта аның бөтен начар ягын уйлаган. Эшенә шик-шөбһәләр кертеп, аннары гына курка шул эшкә тотынган. Хәтта шул уйлары аркасында аңа суларга да авыр булган. Шуңа да бер нәрсәгә дә өлгерә дә алмаган. Күп вакыт эшләре төнгә калган. Аннары соң яткач, иртән йокысыннан көчкә торган. Йокысы туймагач, кәйфе дә булмаган. Хай, йоклаган вакытымда уямны су басмаса ярар иде дигән уйлар белән йокларга яткан. Төрле авырулар йоктырмасам ярар иде дип йокысыннан уянган. Оч калудан куркып, өенә көне буе ризыклар ташыган. Тик ризыкны озак саклап булмый бит. Аның ахыр чиктә ризыклары бозылып әрәм булалар икән. Бер көнне Әсма агач башында сыерчык сайрап утырганын ишеткән. Сыерчык бик матур итеп, моңлы итеп җырлый икән. Әсма барган җиреннән туктап, аны тыңлап торырга булган. Сыерчык та йомранны күреп алган. Матур тавышлы сыерчык, син нәрсә турында җырлыйсың? Сөйләп бир әле зинһар, дип сораган аннан Әсма. Мин бүген генә туган ягыма очып кайттым. Исән-сау әйләнеп кайтуыма Раббыма рәхмәт әйтәм. Сыерчык, ә син ничек шулай курыкмыйча үзеңнең туган ягыңны калдырып бик еракларга китә алдың? Дип сораган аннан Әсма. Безнең язмышыбыз шундый. Мин аны тыныч кабул итәм, ди сыерчык. Башка илләр белән танышам. Аллаһы Тәгалә бөтен матурлыкны, гүзәллекне безнең өчен яраткан. Безгә сәяхәт итәргә куша, Йомранкай. Ярар да синең канатларың бар. Очасың да китәсең, дигән аңа Йомран. Самолетлар, поездлар без куллансын өчен, ерак араларга йөрер өчен ясалган бит. Самолет шартласа, дип кабат сырап куйган Йомран сыерчыктан. Сыерчык бу Йомранның куркак булуын аңлап алган һәм булай дигән: Яшен-яшни, кыйып яңгыр ява ди. Син шул яшенле яңгырдан куркып, күзләреңә кара күзлек киеп, колакларыңны тотып каплап утырудан яңгыр туктамый бит. Бер нәрсә дә үзгәрми дә. Үзеңә генә зыян саласың. Икесенең берсен сайлыйсың инде. Я башка начар уйлар кертеп тормышыңның ямен күрмисең, я матур планнар белән якты киләчәккә атлыйсың. Анысы үзеңнән тора, диде, очып та китә. Йомран сүзен дә әйтергә өлгермичә, авызын ачып калган ди. Менә шул батырлыкта матурлык, дусларым. Куркак булмагыз, батыр булыгыз, сау булыгыз.